хороший, зажжем! Татарлар, давайте вперед! Бабай, син қойда? Собада. Сәбі-дөбі-дөбі-дөбі-дөбі-дөбі. Татарлар болған жерде, бүтін жерде қызу. Дарада. Бам-бам-барам-бам. Йо, міне ол, Шайх Разифлар, ғайлесі. Ассаламағалейкум. Бұлды мұ? Сәлем баршаңызға да 26 апрель кешке 4 мен татарша сөйләшәм акциясы, концерты, шарасы, мәжілісі, тіләсә ничек әйтсәгез дә була, чөнки нәкъ менә монда татар яшьләре җыела, аралаша, җырлый, бии. Мин дә алар белән биергә булдым, мин дә алар белән аралашып, гәпләшеп аларга булдым. Карыйк әле, әйдәгез, минем арттан. Безнең керәшен дусларыбыз да татарша сөйләшәме? Әлбәттә. Монда нинди җилләр белән, салкын җилләр белән димә, зинхар. Бүген көне җылы. Ничек салкын булса, мин дә гел зажжем. Мои хорошие, зажжем! Татарлар, давайте вперед! Керәшеннәр белән бергә. Син татарча сөйләшәсеңме? Сөйләшәм. Нәрсәдә булса, җиләп җип бер әле безгә. Әйдә Тукайның шигырен. Хәтта бер-ике юлым булса да, безгә шул җитәчәк. Җиктереп парат Казанга туп-туры киттем карап. Чаптыра атларны күчерсик. Калап та тарткалап. Булды. Җитә. Афәрин. Ничек сезгә? Әйдәгез булай. Ничек концерт? Аллага шөкер әйбәт. Беренче тапкырмы гомумән мондый менә чарада? Әллә инде былтырда булганыгыз барымы менә? 5 ел подряд була бит инде. Шул һәр елны бар җиребез шунда. Афәрин. Ятмас дусай. Сабадан, сабыдып-бап-бап-будан. Карале, Марат. Монда да син, һәм тигендә дә син. Карале, Маратка шага, кара. Ана телепорт. Син кашанрак чыгыш ясаячаксың монда? Син кая булдың соң? Без соңга калдык. Әйдә, бер-ике юлы. Бабай, син кайда? Собада. Сәбі-дөбі-дөбі-дөбі-дөбі. Беләсез инде ул. Беләсез бит сез, Шәп, җәмәгать. Менә ул татар рейвы, Тараф бенд карагыз нишәтә. Халыкны ду китерә, шаулата. Шулай булырга тиеш тә инде ул. Мине монда беләләр. Каян беләсез? Инстаграмда канал бар. Ну, мына сез яңалыкларды сөйләйсез. Ул мин. Ничексең сезгә әлеге чара? Некоторые музыканты нравятся, некоторые нет, но в принципе неплохо. Мероприятие хорошее, вот, но несомненно нужно прогрессировать. И хотелось бы, чтобы каждый год такое было, но с каждым годом, чтобы все было лучше и лучше. Зарина, син кашанрак чыгыш ясаячаксың монда? Син инде хедлайнер эме, син инде фронтмен, син кичкә табарак инде. Кичкә табарак совсем түгел инде. Мин тулысынча хедлайнер түгел бүген. Әмма дә ләкин без бүген Илгиз белән 17дә 45тә чыгыш ясыйбыз. Алла бирсә. Безне команд төшерәләр, без дә төшерәбез, югалып калмадык. Кашан төшерәбез очпышмаклар турында тегене? Әле көтәбез. Алла бирсә дик. Алла бирсә. Миннән куркалар. Сәбәбен әле дә белмибез. Нәрсәгә әйт, просто ерактан гына әйт. Менә якын килмеш. Бер нәрсә дә өчен, но мин сине куркам. Безнең алып баручылар, нишләп син күзлектән йөрисең ул анда? Әлегә бу сер, әлегә сер булып калсын. Бәлкем син аңлатырсың, нәрсәгә ул күзлек белән чыга? Чөнки монда кызу. Татарлар булган җирдә, бүтән җирдә кызу. Йо. Дарада бам-бам-барам-бам. Сез кем булып эшлисез? Кем булып эшлисез? Мин теге үзем культурик булып эшлим инде, монда менә бәйрәмгә дип килгәнем хәзер. Бик яхшы. Татарлар белән ял итәм. Да, мин тоже шулай йөрим инде. Мин староста инде. Какого-то өзүнүн группада. Бүтәнне. Да. Староста булу бик кыен. Ул Бик бик кыен, җаваплы да. эшләрнең берсе. Бик җаваплы эш тә. Стипендия бармы? Бар. Мин еще спортсмен. Ничә сум аласың? Әтмим инде аны. Мин монда килдем. Беренчедән, син әтиәнеңә сәлам җибәрергә тиешсең. Һәм мин Әлмәттән дияргә, мин Әлмәттән һәм әтиәнигә сәлам. Безнең монда мин юмористның җыены. Аны тегендә Фаил басып тора һәм Денис. Без монда локальный компашка белән җыелдык. Әле күптән түгел генә безнең бер репортаж чыккан бит, мин юморист турында. Менә бу безнең туташыбыз Адилә әтиәнисенә сәлам җибәргәне, хәзер тагын бер җибәрә. Һәм монда юмористлар гомумән җыелдылар. Рәхмәт. Син монда нишләп йөрисең? Амаш группасын карарга килдем. О, шәп төркем. Ну, аны аларның ние вокалистеме? Дилүс. Беләм, Курка миннән. Үзе әйтте. Миннән курка. Мине
аңлат әле аларга. Миннән куркасы бармы, юкмы менә? Юк, Роберт абыйдан куркырга кирәк түгел. Күрдегезме, Роберт абыйдан куркасы юк. Роберт абыйды бит ул ничек хөрмәт итеп, рәхмәт. Безнең тагын бер яңа бер рэпер. Сизәсең. Йо! Ама хассыла! Сен ел сайын менен нәрсәдер сорыйсың, шики фикер сорыйсың. Зато син сөйли беләсең. Нәрсә сөйлим? Ничек сиңа әлеге шара? Шәп, ләкин мин монда күп җырчыларны белмим. Миндә Белмим шуннан. югалып калды. Бу син әлеге шарада гомумән ничәнче тапкыр калдырганы булдымы әле, юкмы? 3 тапкыр узган ел бит инде онлайн булды, ләкин беренче курстан бери мин монда йөрим. Волонтер идем. Быел мин волонтер түгел. Кем? Белмим бит, юк бит алар куялар. Күрмим мин аларны алыйсыңмы? Өстеңдә кем? Өстемдә кеше малаем, кеше улым, Гаяз. Гаяз, сәлам. Җырлап әйтте. Матур итеп җырлап әйтте. Монысы синең өлкән улың. Исемең ничек? Хаким. Ай, хәлләр ничек? Шәп. Ничә бирәсең монда? Концерт карарга кирдем. Молодец. Йо, менә ул Шайх Разиевлар гаиләсе. Ниндидер конкурс уздыралар сәхнәдә. Siz qayda oshirga yaratasiz? McDonald's, KFC, яисә Tubatay. Өйдә! Мин дип әйттем. Без киттек. Ничә бирәсең монда? Мин инде менә кемнәр татарча сөйләшкәнен карарга килдем. Вы цеплять итәсеңме? Инде менә Денис белән сөйләшеп торабыз. Шундый яшькә җиткәнбез икән, без дә басып концерт карап тора торган чакка. Ниһаят. Юк, кызганыч, картаябыз. Юк инде. Кет инде. Ярар китәм. Әлеге чара искиткеч. Мондый чаралар күбрәк булырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки менә бит барыбер татар мөхите барлыкка килә шушында. Аралашу, танышу. Әйе. Сәлам Дилю. Сәлам Маш. Менә ул сезгә синтепоп, сантепоп диләр. Хәбәрәшәк. Assalamu alaykum. Buldumы? Алейкум ассалам. Ни хәлләрдә? Алдагы орта шәшәк, ә сезнеке? Сезнекчә инде. Нинди һава? Яшьләр. Һава торышы бүген. Син алып килдеңме бу һава торышын? Әйе, Алманиядән алып кайттым, яз. Ятмас Дусай, менә үзе килеп җитте. Ятмас Дусай, төркеменең фронтманы, хедлайнеры. Минем авылым Матур, ул шундый тау башында урнашкан. Шишмә аганнан ул тау башыннан шулай тибеп чыга, тау итәгеннән шишмә. Гомумән, кайтыгыз туган якларга, дуслар. Җайсыз. Сабадабадабадабдабдабда. Сабадабадабдабдабдабда. Дабдабдабда. Тараф бенд. Менә бу егетләр инде не, импровизация буенча көчле егетләр инде. Кәмәт инде. Эй, үтерәләр инде алар. Ней, бу безнең җыр түгел, әмма бу Ятмас Дусай дигән егетнең җыры иде. Теге автор хукукларын бозасы түгел инде, бу безнең җыр түгел. Безнең җыр түгел. Әни шалтырата әмма. Сый гомерне, сый халыкны, сый халыкның дөньясын.